Мен екінші тапқыр мындай форумға келемін. Келген сайын бик шатланам. Татарлар көп шәһәрләрдән килгәннәре өчен, күп илләрдән. Без бер-беребездән нык танышабыз. Шуннан соң бер-беребез белән сөйләшеп, булышып җибәрәбез килгән кирәк вакытларда. Шуңа күрә бу юлы мин үзем генә түгел инде, безнең яшьләр дә килделәр. Бик бүтән татарлар белән танышырбыз дип телим, үзебезнеке проектларыбыз белән алмашырбыз дип, бер-беребезгә булышып җибәрәбез дип көтәм. Tatar dilim biraz daha öğrengeli, geliştirgeli geldim. Kişilerle katnaşuğa geldim, alarla ağız bulgalı geldim. Tatar kazanlı gurgeli, bu barakның tarihin kişilerin gurgeli geldim. Forumga geldim, yanı iptaşlarını tabırga, milletaşları bilen görüşürge, türlü kızık fikirlerini bilirge, bilim alırga, türlü bilimni alırga, öz millet turunda, tağındır yanını bilirge. Bu forumda men бүтән төбәкләрдән татар яшьләр белән танышыр өчен килдем. Бүтән төбәкләрнең нинди проектлары бар икән, татарлыкны, татар мәдәниятен саклап калдырыр өчен нинди яңа юллар бар икән, шул проблемаларны решать итер өчен шундый максатлар белән килгәндем. Менә рухымны татарлык белән тутырып кайтырга телим. Яңы иптәшләр табырга, үземә яңалык белергә, һәм үзебезнең мишәр ансамбль турында да сөйләргә бераз таныштырганы беләләр инде күбесе. Шулай, шундый максат белән килдем. Яңа дуслар, яңа танышулар, яңа белем, һәм инде үзара сөйләшеп, үзара нәтиҗәләр ясап, булган эшләргә яңа эшләрне, киләчәк эшләрне уйга китереп, шуларны тасвирлап, гомумән алганда бердәмлекне аякка бастыру өчен менә шушы җыелу безнең дип уйлап торам. Бездә Ставропольдә бигәс татарлар культурасын белергә, яңа затлар карарга, ничек, все традиции, культуру. Потому что все там у нас в Ставропольском крае забывается. Нет никаких учреждений, ни элементарно, ни музеев, ни кафе нашей национальности. Ничего нет того, что могло бы нам напомнить о нашей нации. Хотелось бы узнать, обогатить все свои знания и передать это, можно сказать, своему окружению, своим родственникам. Bu forumda bek yaxshi deb o'ylayman. Nega desa, tatarlarga da, no'g'aylarga da bircha bo'lib bir o'yman, xalqni ko'tarmaga, paydo etmaga, sav dunyoga bildirmaga, bizning tariximiz haqida, madaniyatimiz haqida bek yaxshi ko'raman, barine de salom aytaman.